20 saat 30 minut эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар турында. Балалар бакчасы территориясендә җир убылып төшкән. Бу хәлнең сәбәпләрен хәзер белгечләр тикшерә. Тагын төшәчәкме, аска юкмы җир карыйлар. Фәрүзә Мәҗитова репортажында. Авыл янәшәсендә үк сугым цехы төзүмәкчеләр. Мондай эш эшләнергә тиеш түгел. Васильева бистәсендә яшәүчеләр төзелешкә каршы чыган өчен алар белән киңәшләшмәгәннәр. Корылманы башка урынга күчерерләрме? Гөлназ Сайфетдинова белеште. Исәннәрнең кадерен бел, ә үлгәннәрнең каберен компьютердан карап бел. Җирәк авырта иде, кешемне килә, дәватысын таба алмый. Казан зиратларын цифрлаштыру эше ничек башкарыла? Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. ТНВда яңа сериал. Мин бу охота и рыбалка журналларын игезгә генә кертеп калдырам. Бу шага чыгырсыз. Бүген Теләшедә Алмаш сериалын тәкъдим иттеләр. ТНВ тамашачылары аны кайчан күрә алачак? Яңа сериал үзеннән Илгиз Шәкүров материалы. Башкаланың Салават күпре микрорайонындагы 45-нче балалар бакчасына бүген сабыйларны кабул итмәделәр. Аның территориясендә төзүчеләр, проектлаучылар, геологлар да эшли, чит кешеләрне кертмиләр. Монда юлларда гадәттән тыш хәл килеп чыккан. Шимбә иртән балалар бакчасы территориясендә җир убыла. Сабыйлар уйный торган кечкенә үй 4 метр ярым тирәнлеккә төшеп киткән. Бәхеткә бакчада ул көнне кеше булмый. Хәзер балаларны башка бакчаларга җибәргәннәр. Микрорайонда булай да урын кытлыгы булуын исәпкә алсак, әлеге хәл аны тагын да катлауландыра. Әлеге мәсьәләгә карата төрле як фикерен Фәрүзә Мәҗитова тыңлады. Тиктормас балалар бакчасы ишек алдында бүген сабыйлар уйнамый, ә иртәдән белгечләр эшли. Шимбә кич менә шушы хәл килеп чыга. Территориягә керү ишеге янындагы уен мәйданчыгында 4 метр ярым тирәнлеккә җир убылып төшкән. Аның белән уенчык агач өйдә аска ишелә. Балалар бакчасы территориясенә бүген беркемне дә кертмиләр. Монда төрле дәрәҗәдәге белгечләр эшли. Әйтик, менә хәзер геологлар туфрак үрнәкләрен алган, килеп чыккан хәлнең сәбәпләрен ачыклыйлар. Злиләр, бармы тагын андый әйберләрме, тагын төшәчәкме, аска юкмы җир карыйлар. Шул сәбәпле бүген балаларны кабул итмәгәннәр. Монда 320 сабый йөри, 14 төркем эшләгән. Хәзер гаилә хәленнән чыгып, караучысы булган нәниләр өйдә утырырга мәҗбүр. Әти-әнисе эштәгеләрне күрше-тирә бакчаларга урнаштырганнар. Ә монда исә Татинвест граждан проект ГИСУ Казан шәһәренең мәгариф идарәсе вәкилләреннән торган махсус комиссия тикшерү эшен башлаган. Алар бакча төзелеше өчен җаваплы. Тик бүген безгә җавап бирүдән баш тарттылар. Скажите что-нибудь. Мне нечего вам сказать, извините. Балалар бакчасы узган елның февралендә ачылган. Төзелешне башлар алдыннан бу урында җир катламын тикшерәләр. Геологик документлар нигезендә проект төзелә, экспертиза уздырыла. Уңай нәтиҗә булганда гына төзелешкә рөхсәт алына. Әгәр җир убылу карст чокырлары белән бәйле икән, ул тикшергәндә күренер иде ди КФУның геология институты белгечләре. До вчерашнего дня, скажем так, территория Салават күпере вообще считалась спокойной. Салават күперендә без моңарчы мондый хәлләрне күзәтмәдек. Ә моннан ерак түгел Осиново бистәсендә андый очраклар булды. Әйтергә кирәк, Аккыш күле, Тирән күл, барысы да карст чокырларында барлыкка килгән сулыклар. Туфракның өске катламында ком, су кирип, бу катламны юдыра ала. Салават күперендә 30 меңнән артык кеше яши. Ә төзелеш башланганчы 100 мең кешегә йортлар салу планы булган. Проекттагы объектлар санын 2 тапкыр диярлек киметкәннәр. Моны 2014 елда Дәүләт торак фондының ул чактагы башкарма директоры Тәлгат Абдуллин карстлар белән аңлаткан була. Без монда карст катламнары барлыгын күрдек. Андый урыннарда төзергә ярамый. Шуңа күрә проектта йортларны бер-берсеннән ераграк урнаштырырга туры килде. Бик булмаган 5 катлы өйләр салудан баш тарттык. Комплекс 18 катлы йортлардан торачак. Бүген Салават күпере халык иң күп яшәгән микрорайоннарның берсе. Килеп чыккан хәл аларны борчуга салган. Есть школа тоже так же может уйти. Менә монда мәктәп бар янәшәсендә тагын бер балалар бакчасы. Анда да күп бала йөри. Монда күп катлы йортлар бик күп. Алар да ишелеп төшсә. Хәзер бик тиз төзиләр бит. Скорее всего, это какой-нибудь строительный брак. Бу төзелештәге җитешсезлекләр карст катламы дип уйламыйм, чөнки балалар бакчасы төзелгәнгә бер генә ел түгел. Ярый әле яу көне килеп чыккан. Гадәти эш көне булса, балалар йөрергә мөмкин бит. Куркыныч.
У нас тут и деревья падают. Безнең монда яңа гына утыртылган агачлар да ава, җир дә була, бәлки алар бер-берсе белән бәйледер. Мондый хәлләр булмасын иде инде. Балалар бакчасы мөдире әйтүенчә, тикшерү эшләре 3 көннән дә озакка бармас. Уңай нәтиҗә булган очракта балаларны кабул итә башларга планлаштыралар. Бу хәл буенча прокуратурада, Госстройнадзор оешмасы да тикшерү башлаган. Фәйрүзә Мәҗитова, Алмаз Зиядинов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Рөстәм Миннеханов һава торышы белән бәйле рәвештә гадәттән тыш хәлләр килеп чыкса, аларны тиз арада хәл итү бурычын куйды. Моны ул хөкүмәт йортында узган киңәшмәдә министрлар, район башлыкларыннан таләп итте. Узган атнада бозлы яңгыр яуганнан соң республикада электр чыбыклары өзелде, 200 багана ауды. Барлык оператив хезмәтләрнең оешкан төстә эшләү нәтиҗәсендә генә мәсьәләләр тиз арада хәл ителде, ди Рөстәм Миннеханов. Ул чакта 22 социаль оешма, 86 авылда 10 меңнән артык кеше утсыз калды. Бозлы яңгыр Казан өчендә җитди сынау булды дип әйтергә кирәк. Бузлану сәбәпле башлада трамвай линияләре өзелә. Рөстәм Миннеханов әйтүенчә, кыш әле башлана гына, мондый хәл теләсә кайчан кабатланырга мөмкин. Обращаю внимание руководителей профильных республиканских министерств, ведомств, глав городов и районов, энергетиков, дорожных служб, жилищно-коммунальные и другие службы на необходимость быть в постоянной готовности к оперативному реагированию, ликвидации возможных последствий чрезвычайных ситуаций. Татарстанда иртәгә нык суытачак, температура көндез -13, төнлә -21-га кадәр төшәргә мөмкин ди синоптиклар. Республикага көньяк батыштан кергән антициклон йогынты ясый. Ул безгә салкын һәм коры һава алып килә. Атна уртасында Татарстанның көнчыгыш районнарында гына бераз кар явачак. Юлларда урыны белән бозлавык, туман булу ихтимал. Яшелүзән районының Васильева бистәсе янында сугым цехы төзергә җыйналар. Анда яшәүчеләр моның белән риза түгел. Алар беренчедән җәмәгатьчелектән беркем дә сорамады ди. Икенчедән якында гына Идел култыгы булуын, 200 метрда гына торак йортлар торуында әйтә. Димәк, табигатькә дә, кешеләргә дә тәэсире булачак. Подрядчы оешма яңа комплексның нигезен салган инде, ләкин төзелеш объектының паспорты һаман да юк икән. Нигә нәкъ шушы урынны сайлаганнар? Халыкның сүзен ишетүче булырмы? Бу хакта киләсе материалда. Сүзләренә колак салуларын теләп, алар җыелышып төзелеш башланган урынга килә. Балаларын да ияртәләр. Васильеваның иң матур урынын саклап калырга, башланган эшне туктатырга исәпләре. Мондай эш эшләнергә тиеш түгел. Бу беренчедән табигатьне бозу, икенчедән ул бөтен кешелеккә карата каршы килү. Төзелеш торак йортлардан берничә метр ераклыкта җәен башлана. Бу урын берничек әйләндереп алынмаган, корылманың паспорты да юк. Нәрсә төзиячәкләрен белмәдек тә диләр. Что, не было больше места построить посреди дачного участка? А как вы узнали? Случайно. Случайно. Җәйгәндә безнең күлдә кышлар була, йөзәләр, үрдәкләр, йөзәләр, чайкалар. Безнең бу карап торган кырыбызда шул бер кулачык земли менә шушы кыр. Санитар таләпләр бозыла, сугым цехы авыл янында булырга тиеш түгел ди биредә яшәүчеләр. На территории поселка все строится. Цех бистә территориясендә үк төзелә. Әле монда бит үләт базы бар. Норматив буенча оннан 1000 метр аралыкта берни төзелергә тиеш түгел. Монда 400 метр. Без барысын да үлчәдек инде. Заезд, скотоотстойник. Монда терлекләрне алып килгәч 12 сәгать тотарга тиешләр. Без дачага килеп, шул ач терлекләрнең тавышын тыңлап торыйкмы? Тирә-якта яшәүче кешеләр, иләре әнә 100 метрдә юк. Монда кыргын бакчалар, бакча хозяиннары, монда җәйкенне нәрсә буласын үзегез аңлыйсыз. Вот официально здесь перед вами стоим. Халык белән очрашуга район җитәкчелеге дә килә. Бу корылманың хакимият заказы буенча төзелүе билгеле булды. Янәсе алар монда яшәүчеләрнең каршы булуын белмәгән. Официальных обращений к нам о том, что люди против данной стройки, не поступало. Узнали, потому что... Участок ни рәвешле бирелгән эш башкарырга тендерны кем откан, бәясе күпме? Бу сорауларда җавапсыз кала. Инде ничә ел буе әлеге урында балалар майданчыгы һәм футбол кыры төзергә сорыйбыз, ләкин уңай җавап юк ди бистә халкы. Очрашуда хакимият вәкилләре аларның теләкләрен ишеттек дип белдерде. С учетом мнений жителей вчера было принято решение. Халык фикерен исәпкә алып, инвестор һәм район башлыгы тарафыннан төзелешне туктату һәм аны башка урынга күчерү карары кабул ителде. Сугым цехы монда булмаячак, нигезе сүтеләчәк. Халык бу урынга инде зыян килгән дип саный. Алар район башлыгы һәм республика прокурорына күмәк хат язып, әлеге хәлгә хокукый яктан бәя бирелүен сорый. Гөлназ Сайфетдинова, Рамил Шәйдуллин, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.
Цифрлаштыру шауқымы зиратларға да барып жетті. Быйыл Қозанның 2 зиратында инвентарьлаштыру эшләре тамамланып келе. Орча һәм Яңа Тотар зиратларындағы кеше җирленгән урыннарны хәзер 3 метрга кадәр түгәллек белән компьютер аша табу булачак. Моңа кадәр андый проект Курган зиратында гамәлгә ашырылды. Бу система туганнарның кайда җирленгәнен белмәгәннәргә каберне тиз арада табарга мөмкинлек бирәчәк ди белгечләр. Теманы Рания Абдрахманова дәвам итә. Менә шук зияраттан инде зур зиярат ничек табарга кирәк монда? Белмәм кирәклегене. Розалия Сәләхова Свердловскидан абыйсының Яңа Татар зиратында җирләнүен белә, әмма кайда икәнен юк, чөнки җирләргә кайта алмыйча калган. Менә без ничектер кызым белән йөреп, беренче алиyaдан йөри башлаган ик, ул күреп алды. Менә шулай дип случайно нашли. Если бы менә шулай булмаса, кеше бит тилен береп нитәйш, кызым бик әйбәт ясыйлар аны. Розалия Сәләхова кебек эзләп йөрмәс өчен зиратларны цифрлаштыру программасы эшли. Аның үтәлеше турында бүген Казан башкарма комитетында узган эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә сөйләштеләр. Башкалада 36 зират бар. Алар 400 гектар мәйданны били. Каберләрнең электрон базасын булдыру халык өчен зур файда дип белгечләр. Бик күп кешеләр киләләр, якыннарын таба алмыйлар, каберләрен. Жылыйлар, сез аның өстенә күмгәнсез дип әйтәләр. Бу оцифровка булгач, Алла бирсә, любой кеше килеп, без аны программадан карап, каберен күрсәтә алабыз. Ташы булса, данныйлары язылган булса, күрсәтә алабыз. Татарстанда зиратларны әле быел гына цифрлаштыра башладылар. 3 ай эчендә Казанның 2 зираты, Арча һәм Яңа Татар зиратларындагы каберләрнең электрон базасы булдырыла. Бу меңләгән кабер һәм меңләгән кеше турындагы мәгълүмат дигән сүз. Киләсе елда Тынычлык Мирный бистәсе зираты цифрлаштырылачак. Шулай ук шәһәр зиратларының инфраструктурасын яхшырту буенча эш алып барыла. Архиерей һәм Залесный бистәсендәгеләрнең коймасы яңартылган, Дәрвишләр бистәсендәгесенә юл салынган. Зиратларга күзәтү камералары куела. Быелның 10 айында Казанда үлүчеләр кимегән. Былтыргы белән чагыштырганда 24, 2020 ел белән чагыштырганда 12%-ка. Башкала зиратларында аларның якынча 70% җирләнә. Зурлыгы буенча иң зур мәйдан Курган зиратында. Анда 147 мең кешене җирләргә мөмкинлек бар. Шуңа урын җитми дип борчыласы юк диләр. Шулай аның территориясендә 1240 квадрат метрлы крематорий барлыкка киләчәк. Проекты әзер инде. Бер нинди зиратта бүтән кирәкми, хәзер бер крематорий төзеп куйсалар, 100 елга бер нинди зиратлар кирәкми. Бөтен зираттан нә бу Курганда бөтен кешегә урын җитә, яшәргә кирәк. Урын җитсә дә планга яңа зират төзелеше кертелә. Ул иудаизм дине вәкилләре өчен булачак. Аңа Мамадыш трактында урын бирелгән. Зират өчен республика бюджетыннан 19 миллион сум акча бүленә. Зеркало любого города состояние кладбища. Теләсә кайсы шәһәрнең көзгесе зиратларның торышы. Бу бабайларыбызга, безгә кадәр яшәгән кешеләргә карата хөрмәт билгесе. Зират иң чиста, иң төзек, иң хөрмәтле урын булырга тиеш. Яшәгәннең кадерен бел, үлгәннең каберен бел. Әлегә Курган, Арча һәм Яңа Татар зиратларында җирләнгән туганнарының каберләрен белмәгән кешеләр зират идарәләренә мөрәҗәгать итә ала. Рания Абдрахманова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Ришвәт бирү буенча беренчелек хәзер Татарстаннан Мәскәүгә күчкән. Ришвәт бирүгә кагылышлы статистика соңгы 10 елда ничек үзгәрә? Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Бүгеннән Алабуга махсус икътисади зонасында Аурус комендант автомобильләрен күпләп җитештерү башланды. Рөстәм Миннеханов бу проектны алга таба уңышлы дәвам итәр өчен Татарстанда бөтен мөмкинлекләр булуын әйтте. Республика президенты илнең сәнәгать һәм сәүдә министры Денис Мантуров белән бергә әлегә люкс класстагы машиналарны җыю заводын карадылар. Аннары аңа утырып йөреп тә кайттылар. Аурус комендантка яңа икътисади шартларда нинди өмет баглаганнарын киләсе репортаждан белербез. Метальную панель, и 2 человека высвободилось для других операций. То есть это сейчас впервые мы внедряем и для Сената, и для коменданта эта операция теперь выполняется. Денис Мантуров Рөстәм Миннеханов белән бергә җитештерү линиясендәге эш барышы белән таныша. Ел ярым дигәндә Алабугадагы заводта Аурусның тулысынча яңа моделен чыгара башладылар. Слева цех сварки, справа цех сборки. Система выводит состояние оборудования, расположение автомобилей на станциях. Аурус комендант теләсә нинди юлсызлыкта да йөри ала торган Россиядә җитештерелүче беренче люкс класслы машина. Һәм ул тулысынча үзебездә җыела. Аның өчен кирәкле компонентларның күбелеше Россиядә ясала. Двигателендә 598 ат көче. Это царапала электромашина. Электродвижение.
Автомобиль өчен кирәкле компонентларны кем кайдан китерәк барысын да җентекләп карыйлар. Монда эш барышы белән автоматлаштырылган система аша идарә итәләр. Менә бу экспозициядә Россия һәм шул исәптән Татарстан компанияләре җитештергән компонентларны күрсәтәләр. Машина большая, колеса должны быть. Министр автомобильнең технологик яктан бәйсезлеген югары бәяли. Начиная с металла. Металлдан алып комплектлау өлешләренең 70%-ын Россия компаниялары җитештерә. Автомобильнең төп җайланмаларда трансмиссия, электроника, интерьер һәм декоратив өлешләрдә. Аурус брендын киләчәктә авиация һәм суднолар төзүдә дә куллану мөмкинлеге карала. Рөстәм Миңнеханов Аурус проектын гамәлгә кую өчен Татарстанда бүтән шартлар булуын әйтте. Это реально автомобиль мирового уровня. Где его производить? Вот вы назовите, где можно его производить, кроме нас. Пожалуйста, малярка, Солерс, штамповка, коробки КАМАЗ, комплектаторы у нас, значит, шины у нас. И самое главное, люди. Алабуга политех, где будет 10 тысяч специалистов высокого профиля. Каждый год мы будем готовить. Это очень большая работа. Аурус комендант Россия шартларында куллану өчен махсус проектланган. Егәрлеге һәм авыр юллардан узу көче югары, шул ук вакытта люкс класслы машина буларак уңайлылыгын әйтәләр. Денис Мантуров белән Рөстәм Миңнеханов яңа автомобильне сынап та карады. Сентябрьдә автомобильне Мәскәүдә киң җәмәгатьчелеккә тәкъдим иткәннәр иде. Шул ук вакытта заказлар кабул итә башлыйлар. Гөлназ Сайфетдинова, Яңа Гасыр каналы. Бүген Рөстәм Миңнеханов эшлекле сәфәр белән Азербайҗанга очты. Баку аэропортында аны икътисад министры урынбасары Сахиб Аликберов, Россиянең Азербайҗандагы гадәттән тыш һәм тулы вәкаләтле илчесе Михаил Бочарников һәм Азербайҗанның Россиядәге илчесе Полат Бүлбүл углы каршы алдылар. Татарстан президенты ике республика катнашында оештырылучы форумда булачак. Бакуга сәнәгать оешмалары җитәкчеләре, шулай ук кече һәм урта бизнес вәкилләре дә килде. Форумнан тыш эшлекле күрешүләр дә планлаштырылган. Бүген Рөстәм Миңнеханов Азербайҗанда татар иҗтимагый оешмалары вәкилләре белән дә очрашты. Хәзер әлеге республикада 27 меңнән артык милләттәшебез яши. Азербайҗанда татарларның яшьлек үзәге, Туган тел оешмасы, Татарстан иҗтимагый берлеге, татар хатын-кызларның ак калфак оешмасы бүлеге эшләп килә. Татарстан белән Азербайҗанны дустара мөнәсәбәтләр бәйли. Безнең монда яшәүче ватандашларыбыз тел һәм гореф-гадәтләрне саклауга зур өлеш кертә, ди Рөстәм Миңнеханов. Шулай ук президент очрашу барышында яңгыраган барлык мөрәҗәгатьләр игътибарга алыначак диде. Бу көннәрдә Бакуда Казан яшь тамашачылар театрының гастрольләре дә бара. Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми рәвештә кабул итүгә 1100 ел тулуга багышланган күргәзмә оештырылган. Очрашуда катнашучылар шулай ук Азербайҗанда яшәүче татарлар тарихы турындагы күргәзмәне дә карады. Татарстанның талантлы студентлары быел да җәмәгать транспортында бушлай йөри алачак. Транспорт гранты дип аталучы конкурста катнашу өчен гаризалар кабул итү иртәгә төгәлләнә. Аңа социаль яктан мохтаҗ гаиләдән булган һәм уку йортларында актив эшчәнлек алып баручы студентлар да вакыла. Аларның шулай ук 4ле һәм 5ле билгеләренә генә укуы да шарт. Грант 5735 студентка биреләчәк. Аларның исемлеге декабрь ахырында игълан ителә, ди оештыручылар. Транспорт гранты конкурсы 2011 елдан бирле үткәрелеп килә. Студентларга акчаны елга бер мәртәбә күчерәләр. 5735 студент ул транспортный грантны алачаклар. Казанда ул 11 мең, зур шәһәрләрдә ул 10 мең, һәм дә инде бүтән районнарда ул 8 мең. Бүтән транспортный грант фонды ул да 60 миллион сум. Нәкъ бер атнадан 5 декабрьдә ТНВ һәм ТНВ Планета каналларында Алмаш сериалын күрсәтә башлыйлар. Әлеге кинокартинаны Ватан 21 гасыр кинокомпаниясе безнең телеканал заказы буенча Теләче районында төшерде. Бүген шушы районда яшәүчеләр аны беренче булып күрә алды, аннары иҗат төркеме белән аралаштылар. Әлеге сериалда Фәннур Мөхәммәтҗанов, Фирая Әкбәрова, Әсхәт Хисмәтов, Искәндәр Хәйруллин, Радик Бариев кебек танылган артистлар катнаша. Сериал ике егет язмышы аша тамашачыны хәзерге татар авылы тормышына алып кирип китәчәк. Алмаш туган җиреңне ярату, анда яшәү бәхете, туган нигезнең кадере турында. Әлеге картинада үзләре үк төшкән тамашачылар аңа нинди бәя бирде соң? Сериал изеннән Илги Шакуров материалы. Сериалның күп өлеше Теләче районы Алан авылында төшерелгән. Хәзер биредә 150дән артык хуҗалык, аларда 450дән артык кеше яши. Монда авыл хуҗалыгы ширкәте, мәктәп, клуб, кибетләр, мәчет бар. Кыскасы, авыл тулы канлы тормыш белән яши. Алмаш сериалы өчен нәкъ менә шундый сала кирәк була да. Димәк, Аланны сайлаулары очраклы хәл түгел.
Алмаш сериалын июньнән августка кадәр төшерәләр. Бу эштән авыл халкы да читтә калмый. Алар әле һаман да шул көннәр тәэсирендә, шул хис кичерешләре йогынтысында яши. Монда һәркемгә роль табыла. Шәһәрдән авылга кайта бик шибәр матур кыз. Без теге гайбәтче хатыннар төсле нидә капка төбендә сөйләшеп утырып кем икән ул безне как раз шул вакытта төшереп алдылар. Авылның табигате матур, кешеләре матур. Тырыш уңган булган кешеләр яши безнең авылда. Бер вакытта да бер нәрсәгә дә каршы килмиләр. Менә бер әйтүгә сөенә, шул тиз генә матур күмәкләрен киеп килеп җиттеләр. Фильмга кешесе дә, олысы да үз өлешен кертә. Гатия Табышгаепов бу авылның аксакалы, иң өлкән кешеләрнең берсе. Мулла. Кинода ул үзе түгел, ә аның Урал мотоциклы катнашкан. Сериалда аңа утырып Гамилә Садулла җилдерәчәк. Гатия Табый мотоциклым бар бугайсына. Урал мотоциклыма биреп тора дидем. Мен әйтәм, пожалуйста, алып торыгыз. Бер истәлек булыр, мен әйтәм, кинодан карарбыз дидем. Алмаш сериалы кеше ватанга булган зур мәхәббәт турында. Аның нигезендә ике игезәк егет, Әмир белән Самир язмышы ята. Берсе шәһәрдә, икенчесе авылда яши. Язмыш шулай язган күрәсең. Әмир дә авылга кайтып урнаша. Сериалда темаларда, сюжет линияләрдә күп һәм бик тә төрле. Төп максат заманча авылның нинди булуын күрсәтү. Бирдә бит хәзер яңа спорт мәйданчыклары, паркларда бар. Ничего. Менә бераздан полномочиягын алып. Сериал 20 сериядән тора. Алар яртышар сәгать бара. Теләче халкына бәхет инде елмайды. Сериалның 2 сериясын күрсәттеләр. Районның мәдәният йорты залында алма төшерлектә урын юк. Кинода рольләр башкарган Камал театры артистлары Әсхат Хисмәт, Фирай Акбарова, Фәннур Мөхәммәтҗанов һәм башка артистлар да бирде. Тамашачылар иҗат төркеме белән рәхәтләнеп аралашты. Миңа роль бик шады, чөнки анда комедия өлешләре миңа туры килә дип әйтәм инде. Менә шул компьютерны аңламау белән кеше характерларын чагыштырып, менә шулай итеп, нидер комедия өлеше миңа эләккән сыман тоелды миңа. 20 серия бит, башында карап чыгасы килә, телевизордан караганда бәлки вакыты да булмас. Шулай күрә үзен айпакка куеп, сезгә дә киңәш итә күрмәгән дуслар, командировкаларда, башка җирдә йөргәннәрдә иркенләп карап торырга кирәк тынычлап моны. Сериалны төшерүдә Татарстан президенты каршындагы туган телләрне саклау комиссиясе һәм Татнефть компаниясе зур ярдәм күрсәтә. Менә кешеләре дә бик матур монда, авыллары да бик матур. Шуңа күрә без инде төп максат матур авылны, матур кешеләрне, матур тормышны күрсәтергә теләгән идек. Субханалла, бу максатка ирештек. Фильмда ике мәсьәлә шикләрен күренә. Беренчесе авыллар турында күрсәтелә, бу татар авыллар турында, һәм икенче менә шушы безнең милләте, безнең теле, матур теле монда чагылыш таба. Мин бу охота и рыбалка журналларын игезгә генә кертеп калдырам. Бу шага чыкырсыз. Кыскасы, мен кат ишеткәнче бер тапкыр күрүең хәерле. 5 декабрьдән ТНВ һәм ТНВ Планета каналларында Алмаш сериалын карамый калмагыз. Теләч районыннан Илгиз Шәкуров, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Мөслим районы Салавыз Мухан авылында татар халкының борынгы юласы Каз өмәсе бәйрәмен үткәрделәр. Аны җирле халык Болгар радиосы белән берлектә оештыра. Бу авыл халкы радиода уздырылган авылым юлалары конкурсында җиңеп чыккан. Бәйге шартлары буенча үзләрендә сакланып калган гырыф-гадәтне видеога төшереп җибәргәннәр. Салавыз Муханлылар борынгыдан калган Сол агызу юласы белән җиңү яулый. Һәр гырыф-гадәтне буыннан буынга тапшыручылар белән Гөлнара Минниханова аралашып кайтты. Кызлар, менә сезгә казлар. Салавыз Мухан авылы апалары бергәләп Каз өмәсен үткәрергә җыелды. Эш арасында уеннар да уйнап алалар. Каз канаты кемдә кала, шуңа җәза. Кемдә калды? Бу юлы татар халкының борынгы юласы Әюповлар гаиләсендә үтә. Мәдәният йорты җитәкчесе буларак Илмира авыл халкын видео төшереп конкурста катнашырга чакыра. Нәтиҗәдә Салавыз Мухан беренче урынны яулый. Болгар радиосыннан да иштек бит инде без бу бәйген турында инде. Бу бәйгене менә шулай авылыбыз белән төшердек. Бөтенебез бергә апаларыбыз, абыйларыбыз бик актив катнаштылар. Шуннан соң инде без җиңү яуладык. Менә җиңүнең нәтиҗәсе бүген безгә шушындай зур бәйрәм була инде. Каз өмәсендә кунаклар да катнаша. Болгар радиосы алып баручылары күтәренке кәеф таратырга килгән. Эльвира Вилдан борынгы юланы кичкенәдән үк күреп белә. Шушы бала чагыма кайткандай булдым. Чын күңелдән апаларның җырлашып, борынгыча, элеккечә итеп Каз өмәсе үткәрүләре күңелдә шатлык хисләре уята. Капка төбеннән башлап, су буена чаклы шу каврыларны чәчеп барганнар. Киләсе елга уңышлары мул булсын дип,
Козларны йолкып бетергәч, авыл халкаларына юарга ык буена юнәлде. Нәкъ шунда Салавоз Муханда яшәүчеләр сал агызу юласын видеога төшереп, Болгар радиосы редакциясенә җибәргән. Элек-электән шул рәвешле су буйлап бүрәнәләрне башка авылларга озатканнар. Моны уңыш һәм муллы китерә дип кабул иткәннәр. Әлеге йола авылда хәзердә сакланган. Бик күп төрле йолалар, гореф-гадәтләрне искә алып төшереп җибәрделәр. Безнең тыңлаучыларыбыз казымәләрендә, бирнә җыюларында, ләкин менә шушы Мөслим районы Салавоз Мухан авылында бик үзенчәлекле гореф-гадәт йола сакланып калган икән. Элек-электән бу авылда саллар агызганнар, урман агызганнар, шулай бит. Хәзердә инде шушы йола сакланган. Алар һәр елны киләсе елларга иминлек, тынычлык теләп, ык буенда сал агызалар икән. Әлбәттә, Болгар радиосында Тыйнлык каналында бик яратып карыйбыз, тыңлыйбыз. Без бу бәйрәмгә бик озаклап әзерләндек. Шундый бөтен авылыбыз белән әзерләндек. Эш беткәч, авыл халкы мәдәният йортында җыелды. Биредә Болгар радиосы хезмәткәрләре, артистлар катнашында концерт оештыра. Шунда ук конкурста җиңүчеләрне дә котлады. Бу безнең авылыбызның данын, авылыбызның гореф-гадәтләрен саклауга зур өлеш кертә һәм шушы татар милләтендә яшәгән гореф-гадәтләрне үстерүгә бер адым ясый. Безнең янга килеп, шушы гореф-гадәтләрне үстерүгә үзегезне өлешегезне һәм менә безне күргәнегез өчен рәхмәт бик зур. Гаилә аша гына бөтен гореф-гадәтләрне, милли йолаларны саклап бетереп булмый. Моны киңәйтеп, радио, телевидение аша күрсәтергә кирәк, танытырга кирәк. Һәм шундый максат белән без шушы бәйгегә тотындык. Болгар радиосы иҗат төркеме йолаларны саклауга юнәлтелгән чараларны киләчәктә дә үткәрергә планлаштыра. Мөслим районыннан Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа Гасыр каналы. Әлеге сәгатькә шулар иде. Сәламәт булыгыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы чаралышы. Республикада салкын һава урнашты. Явым-төшем ихтималы зур түгел. Киләсе минутларда һава торышы белән тулырак танышырбыз. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгыш Бөгелмә, Баулы Азнакайда кар явачак дип фаразлыйлар, уртача 13 градус салкын. Төньяк-көнчыгыш Түбән Кама, Ярчаллы, Алабугада шулай ук кар, уртача 11 градуска кадәр салкын. Төньякта Актаныш, Әгәрҗи, Менделеевскида явым-төшем ихтималы зур 14 градуска кадәр салкын. Төньяк-көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта температура 11 градуска кадәр төшә. Көньяк-көнбатыш Болгар Буа Чүпрәледә кар явачак, уртача 10 градус салкын. Чистай, Нурлат, Мамадышта шулай ук урыны белән кар көтелә, уртача 11 градус салкын. Шәршәмбе һава торышында үзгәрешләр фаразланмый. Башкалабыз Казанда кар явачак, уртача 12 градуска кадәр салкын. Җил төньяктан атмосфера басымы төркемеш баганасының 788 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 89%. Җирнең магнит кырытыныш. Бүгенгә менә шулар. Студияда Эльвина Насыбуллина иде. Сау, сәламәт булыгыз.